бүгінгі заманда ол сығылмалы болу, яғни гибкий болу, өзгерішлерге сығылмалы болу, һәм ашық болу. Чөнки еш кына менә бездә канга сеңгән инде ул олы кешенең яки чиновникның гел сүз башлагач юк дип әйтүе. Ул бит кырт кисә бөтен илһамны, бөтен инициативаны кисә дә ата. Ул юк дип әйтүе. Юк дип әйтмәсләнәргә менә ниндидер ярдәм итү ысуллары эзләсеннәр иде. Юк дип әйтү бик җиңел бит ул. Минемчә, министрга үзенә инициативалы кеше булырга кирәк һәм инициативалы кешеләргә игътибар бирергә, игътибарлы булырга һәм ярдәм итәргә. Үзгәрешләрдән куркмаска, яңаны ачырга куркмаска, булсын ул яңа җыр, яңа спектакль, яңа театр, яңа сулыш, яңа дулкын. Сәнгать, искусство ул китапта яшәми ул. Ул музей түгел. Ул менә бүген хәзер кайнамаса, ул юк дигән әйбер. Без музейда яшәргә теләмибез. Без телибез яшәргә кайный торган Казанда. В наше время нужно быть действительно открытым к общению и идти на диалог. Мне кажется, без диалога сейчас очень сложно. Если мы будем закрываться, то как бы и люди будут закрываться. Ну, мне кажется, просто надо подходить к делу с каким-то определенным намерением. И это намерение, оно должно быть, позитивным. И надо понимать, что единственное, что остается от народа, это культура. Если мы сможем создать именно такую действительно конкурентоспособную в мире культуру, и никакой ни язык, ни культура никогда никуда не исчезнет. И все.